Көннең нәтиҗәлелеге нәрсәгә бәйле? Күпләр бу сорауга җавап эзли. Ә менә танылган композитор Марат Мухин көннең нәтиҗәлелеген иртән уянудан күрә. Иртән торып, иртән иҗат итсәм, көнем уңышлы уза. Гаиләмә дә күбрәк вакыт кала, чөнки гаилә һәм иҗат минем өчен бер бөтен дип бүлеште ул безнең иҗат төркеме белән. Игътибарыгызга Марат Мухин турында видео язма карарга тәкъдим итәбез. Ишеткәч, сез нинди хисләр кичердегез? Минемчә, һәр күзәнәгең белән тормышны ярату, яшисе килү. Чыннан да, музыканың сихри көче әнә шул сүз белән әйтеп, аңлатып та бетереп булмаган хисне белдерүдә. Бу хис сиңа тәэсир итә икән, композиторның таланты шуның белән бәяләнә. Марат Мухин 2000 елларда татар эстрадасына ташкын булып килеп кергән. Үзе белән яңалык, татар эстрадасына заманча Европа мотивларын керткән композитор, аранжировка остасы. Бүгенге көндә 100дән артык популяр хит җырлар авторы. Хит боламы юкмы, біз аны итоговый оценка үзебез ясалмыйбыз, бәлки біз, например, шулай итеп саныйбыз, хит була дип бөтен бәя ул тамашачы бирә. Һәм без аны җырларын күрсәтеп, тамашачының реакциясын карап, карыйбыз, удачный җыр или юкмы. Минемчә, хит ул вообще просто из ниоткуда булырга, может быть, 1-2 сәгатьтән нәрсәдер туып китә. Ул даже хит ул, минемчә, шундай бер интересный мотив истә кала торган, һәм ничектер беренче тапкыр тыңлыйсың һәм опа, менә монда ниндидер әйбер бар, все. Шәп припев булырга тиеш, һәм шәп аранжировка и аранжировкада шәп проигрыш. Марат Мухин талантын Аллаһтан биргән бүләк дип саный. Балалар бакчасына йөргән чагында ук ул тәрбияче апалары өйрәткән җырларны истә калдырып, өйгә кайткач уенчык пианинода уйный торган була. Әнисе Халидә ханым улының бу үзенчәлеген күреп ала һәм тәрбиячегә әйтә. Утырдым, беренче тапкыр настоящий фортепиано уйнадым. Утырдым да и сразу уйнап җибәрдем. Воспитательница, ах, ничего себе, ничего было. Все, музыкалка бирәбез. Мухиннар гаиләсе җыр моңа гашык. Маратның әтисе Фәрит Вәгиз улы үз заманында вокаль-инструменталь ансамбльдә иҗат белән шөгыльләнә. Гаилә башлыгы Маратның музыкага тартылуын күренекле татар совет композиторы, ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе Фасил ага Әхмәтов кайтә. Ул малайның ишетү сәләтен бәяли һәм талантны үстерергә кирәклеге турында әйтә. Шулай итеп, Марат Мухинны консерватория каршындагы махсус музыка мәктәбенә урнаштыралар. Иң беренче көйне Марат 5 яшендә яза. Газета битләрендә әлифба шигырен күреп ала, аны укый һәм үзеннән-үзе көй туа. Музыкадан беренче остазы Фасил Әхмәтовка да көйләп күрсәтә уланы. Фәслә буя күрсәттем. Менә улым молодец, менә бит шәп бит, давай буны журналга чыгарабыз. Там как раз Ялкын журналында, по-моему, чыгарганнар аны. Шулай итеп, Ялкын журналында Марат Мухин исеме басылып чыга. Бу зур уңышка тәүге адым була.
Мухин гел эзләнүдә. Еллар буе тупланган тәҗрибә һәм яңалыкка омтылу аның иҗатын кабатланмас итә. 2003 елда менә шул аппаратуралар барлыкка килде. Әзрәк эшли башладым, мин вообще белмәдем. Нәрсә ул микшер, кая басырга, нинди программа, компьютерны вообще белмәдем. Анда вообще темный лес минемчә иде. Шул бер Roland дигән синтезатор бар, шунда мин аранжировкалар язган, компьютерда түгел. Хәзер инде бөтен треклары компьютерда эшләнә, чөнки анда возможностьлар күбрәк, модный звучаниялар бар һәм возможностьлар күп. 2003 елда эшли башладым, менә шулай итеп әкренләп, әле бик популярный түгел идем, һәм минем теге мозг не испорченный иде. Һәм минем бик күп влияние шул Европа музыкадан булган, һәм миңа теге баяннар, курайлар, татар музыкасында теге кызык түгел. Миңа ошаган шул европейский стильдә, шундый прикольный, интересный треклар булсын дип, һәм шулай итеп яза башладым. Кабул иттеләр, карыйм бит, тегесе удачный килеп чыкты, булса удачный килеп чыкты, аннарысын инде ничектер теге салаватны тыңлый башладым, бик күп. Аннарысын аңладым. Ни өчен теге татар җырларында моң дигән әйбер бар бит, мин әйтәм, ни өчен салават популяр, ни өчен шундый җырларны тыңлыйлар, алар кешегә ошыйлар. Һәм минем теге ничектер теге шундый поворот булды да, җырларны да икенчерәк эшли башладым. Уже аранжировкаларны икенчерәк эшли башладым. Уже теге курайларны, баяннарны кертеп, аннан аңладым инде. Мин бит әле теге ул вакытта бик опытный түгел идем. Үзем дә теге ничектер шул сферага кереп барам, үзем яртысын белмим, теге опыт инде теге бара, һәм язасың, һәм тамашачының реакциясын карыйсың. Дөрес яздым микән, нигә монда особо кул чапмыйлар инде, теге самая главная проблема там җыр матур иде бит, значит что-то не то. Вот, и ничектер шулай теге менә опыт инде теге еллар буе. Чын иҗат кешесе һәр вакыт остазларыннан үрнәк ала. Композиторлар арасында менә академическая музыканы алсак, эстрада түгел. Мин бик күп Рөстәм Яхинны тыңлаган. Һәм бик күп аның теге әсәрләрен үзем уйнап. Ни өчен? Чөнки аның язган әсәрләре алар матур. Алар шундый романтичный, теге просто матур, теге даже теге үзең уйнамасаң да, бер теге романсларны тыңласаң, матур итеп яза иде вообще. Аннарысын французский композитор Марис Равельнең әсәрләрен тоже бик яратып уйнаганым да, тыңлаганым. Безнең эстрадный композиторлар арасыннан алсак, Костя Меладзе. Марат Мухин һәр нәрсәдән илһам алып яши. Илһам нәрсәдән алам? Вообще любой әйбердән. Вот идән чыгасың, погода имя безнең теге кояшлы көн булса, сразу теге настроение күтәрелә. Берәр кеше белән матур итеп телефонда сөйләшсәң, тоже теге настроение әйбәт. Бу көннәрдә композитор, аранжировка остасы Марат Мухин 17 сентябрьдә булачак концертына ныклап әзерләнә. Концерт өстенә бик күп эшлибез, менә кичәдә студиядан 3 сәгать эштә киткәнем, бүген менә иртүк уже монда бик эшлибез, әзерләнәбез. Яңа җырлар, бик күп яңа җырлар була, яңа кызык номерлар була, бик күп кызыклы әйберләр була сценарий буенча. Һәм без тамашачыларыбызны концертта көтеп калабыз.